Татарстанның күнге күншығыш хабарлары студияда Резиде Шамсулина. Исәнмесез бүгінгі программада. Шығарылыш сыйныф оқушылары үшін қызушыр бірдем дәулет имтиханнарына старт берілді. Игіліклі эшләрнең шиге юк, Баулыда мин җәмгыять файдасына булдырам социаль проекты тормышка ашырыла. Шығарылыш сыйныф оқушылары үшін қызушыр, кеше алар бірдем дәулет имтиханын тапшырдылар. 3-нче мәктәптә география, әдәбият һәм химия буенча белемнәрен күрсәттеләр. 13. Кулларында паспорт, су һәм ручка. Шығарылыш сыйныф оқушылары бірдем дәулет имтиханын тапшыралар. Дулкынланулары ерактан ук сизелеп тора. Сдаю сегодня географию. Бүгін географияны тапшырам, бик тырышып әзірлендім, барысы да яхшы булыр дип уйлыйм. Я сдаю географию, потому что я увлекаюсь. Мин географияны тапшырам, чөнки мин аның белән бик кызыксынам. Казанда һәм Әлмәттә география буенча республика олимпиадасында катнаштым. Быел Әлмәттә 11-нче сыйныфлар арасында 1-нче урынны алдым. Имтиханнарны химия, география һәм әдәбият буенча тапшыралар. Бер аудиторияда укучылар исәбе 15-тән артмаска тиеш. Сәламәтлеге шикләнгән балалар өчен 1-нче катта аерым аудитория бар. Имтиханнар 4 сәгатькә якын дәвам итә, үзләре белән ашарга алырга рөхсәт иттеләр. Нәтиҗәләр 6 июньдә билгеле булачак. Кичә 23 май көнне барлыгы 200 укучы имтихан тапшырган. Мошенникларга ышанып, Әлмәт кешесе акчасын югалта һәм машинасыз кала. 62 яшьлек Ират 1 миллион сумнан артык акчасын югалткан. Бу очрак гомуми статистиканы тулыландырды. Ел башыннан җирле полиция бүлегенә 40 алдарларның корбаннарыннан 300-дән артык гариза килгән. Ә гражданнарга китергән зыяннары 70 миллион сумга якынлаша. Мошенниклар халыктан акча алу өчен яңа схемалар кулланалар. Онлайн банкка керер өчен алар тарифыгызны озайтыгыз дигән усулга мөрәҗәгать итәләр. Оператор СМС хәбәрдәге кодны сорый. Таким образом, мошенник получил доступ к персональным данным потерпевшего и смог проникнуть в его онлайн-банк. Через некоторое время потерпевшему поступил звонок якобы от сотрудника правоохранительных органов. Шуннан соң ялган хукук саклау органы хезмәткәре шалтыраткан, сезнең счетыгыз куркыныч астында, мошенниклар сезгә кредит ала дип әйткәннәр. Ул вакытта махинатор күрсәтмәсе буенча Ират башта кредит картасыннан 100 мең сум акча түләгән, аннары автомобилен 950 меңгә саткан. Все вырученные средства несколькими транзакциями отправил на безопасный счет. О том, что его обманули, догадался только после того, как аферисты перестали выходить на связь. Ішкі эшләр министрлыгының тикшерүчеләре җинаять эше кузгаткан. Ел башыннан Әлмәт хокук саклау органнары 300-дән артык шундый җинаять теркәгән. Ә гражданнарга китергән зыяннары 70 миллион сумга якынлаша. Хәзер полиция хезмәткәрләре барлык катнашучыларны эзлиләр. Татарстанда игътибар балалар акциясы старт алды. Балалар бакчаларында һәм мәктәпләрдә юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча әңгәмәләр, дәресләр һәм викториналар үткәреләчәк. Чарада хәрәкәтнең яшь инспекторлары, педагоглар, ата-аналар һәм ирекле отрядлар катнашачак. Полиция хезмәткәрләре ата-аналарның балаларны машинада йөртүләрен, юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәүләрен һәм җәяүләрнең яктылык кайтаручы элементларны йөртүләрен тикшерәчәкләр. Шулай ук мәктәпләр һәм балалар бакчалары янында юл челтәрләрен бәялиләр. ЮХИДИ юл хәрәкәтендә катнашучыларны игътибарлы булырга чакыра. Әлмәтем халык бию ансамбле беренче тапкыр зур сәхнәдә отчет концерты белән чыгыш ясады. Моңа кадәр тамашачыларны шәһәрнең иҗтимагый киңлекләрендә милли хореографиягә җәлеп итәләр. 22 яшьлек юбилейларын коллектив әгъзалары Нефтче мәдәният сараеның сәхнәсендә билгеләп үттеләр. Кичә программасында иң яшь башкаручылардан һәм тәҗрибәле биючеләрдән 17 номер ансамбль 2002 елда барлыкка килә. 2011 елда аңа халык исеме бирелә. Хәзер коллективта 50-дән артык катнашучы бар. Игелекле эшләрнең шиге юк. Баулыда мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен мин җәмгыять файдасына булдырам социаль проекты тормышка ашырыла. Исегезгә төшерәбез, проект президент грантлары конкурсында җиңүче булды. Аның авторы мин булдырам спорт реабилитация үзәге җитәкчесе Марат Ильясов. Проект һәр катнашучыга ниндидер кирәкле һәм файдалы эш башкарырга мөмкинлек бирүгә юнәлдерелгән. Каждую петельку я вязала с огромной любовью, с добротой в душе, с надеждой, что наши ребята вернутся живыми и здоровыми.
Проектта катнашучыларның берсе район инвалидлар җәмгыяте рәисе Ләйсән Гарифуллина. Ул бала чактан ук кул эшләре белән шөгыльләнә. Һәм махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен җылы оек-башлар бәйләргә карар итә. 38 размердан алып 43-гә кадәр 9 пар әзерләгән. В первую очередь, это помимо вот такой бытовой простой помощи, что им будет тепло в носках, это помощь моральная. А моральная поддержка, она очень хорошо влияет на состояние человека в любой ситуации, тем более в такое непростое время, в таком непростом месте, как зона СВО. Ләйсән өчен оек-башлар бәйләү ул алгы сызыктагы егетләргә ярдәм итүнең үзенчәлекле символы. Ул аларны кара төстәге җипләрдән бәйли. Бер парга якынча 2-3 көн китә. Хатын-кыз шулай ук Мин булдырам үзәге территориясын яшелләндерү өчен чәчәкләр утырта. Ләйсән үзенең игелекле эшләр белән җәмгыять файдасына үз өлешен кертә алуына шатлана. Озын гомер һәм яхшы хис итүнең сере Азнакай районының легендар спортчысы Маннав Хуҗзятов сәламәт яшәү рәвеше буенча мастер-класс үткәрде. 85 яшендә ул көн саен диярлек спорт залында үткәрә. Үзен яхшы физик формада тота. Танылган спортчы Маннав Хуҗзятовның һәр көне спорттан башлана. Физик күнегүләр һәр көннең мәҗбүри кагыйдәсе. Быел ул үзенең 85 яшын билгеләп үтте. Аның шәхси спорт казанышларын санап бетергесез. Ул спортның төрле төрләрендә күп тапкыр дөнья, Россия һәм республика чемпионы. Төп сере сәламәт яшәү рәвеше гадәткә әйләнсен өчен аннан рәхәтлек алырга өйрәнергә кирәк. Троеборье зимний и летний троеборье. И 40 раз республика чемпион выиграл, 10 раз Россию выиграл, 3 раза Дуньяну выиграл, мирно. Самый главный мужчина, он должен быть подтягивание постоянно, потому что если армию пойдете, там только будет подтягивание. Күп еллар дәвамында Маннав Хуҗзятов тренер һәм физкультура укытучысы булып эшли. Әле дә мәктәп укучылары өчен дәресләр үткәрә. Ул үз шәкертләренә даими физик күнегүләр һәм сәламәт яшәү рәвеше тәнне генә түгел, акылны да тонуста тотарга ярдәм иткәнлеген күрсәтә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.